Қашанда болса, 100 жылдан соң Түркияға ең еркілі Европа дәулетіне әуелі. Һәм жәннәт тұрмышы башланыр, барысы да харафатлардан құтылыр. Роман белән танышкан вакытта гына мин романны гомумән ошатмадым. Чөнки минем теге негатив тәэсирләр тулды төп геройга карата. Аннары инде эшли башлагач, мин аны аңлый башладым. Ни өчен ул алай эшли? Һәм мин аны акладым. Үземчә акладым. Алай булырга мөмкин һәм тормышта була төрле хәлләр һәм андый мәхәббәтнең булуына ышанам мин. Через них уже. Алин, через них, да? Через них, да. В визуальном образе спектакля важно отобразить атмосферу музея, который в Стамбуле, некую замершую жизнь, которая замерла в декорациях и в витринах этого музея. То есть там потому что весь музей он наполнен некими артефактами, которые представляют какие-то события в жизни героев. И вот соответственно, именно эту же атмосферу, этот же принцип необходимо передать в спектакле. Анда İstanbul'дағы бүттің контрабанда ішімдері болашақ тәсілер дейді. Менімше романны сәхнәләштерү бұл бик авыр нәрсә. Менә без хәзер сәхнәдә, спектакльдә бик күп кыска гына үзекләр уйнайбыз. Романда алар бик җентекләп язылган. Хисләре дә бик әйбәт итеп тасвирланган. Шуңа күрә аны кыска гына диалогларда бирүе актер буларак бик авыр. Шуңа күрә шушы кисәкләрне уйнаганда син романда язылган фикерләрне башыңда тотып, эчке монолог тотасың. Шул гына булыша ала дип уйлыйм мин. Һәм дә минем ролемнең перспективасы бар. Ул кыз үзгәрә 9 ел эчендә. Һәм шуңа да аны уйнавы минем өчен кызык. Романда мәхәббәт темасы бик күпертелеп тасвирланса да, зур урын билеп алса да, бәйлелек, бәйсез булу, кешенең тормышындагы сайлаулар, аның җәмгыятьтәге урыны, шулай ук бу романда зур урын билеп ала. Бер яраткан кешегезне сагынсагыз, аның җанын чакырып сөйләшергә теләр идегезме? Вот здесь можешь за пиджаком пойти. Хөрмәтле тамашачылар, сезне 20 һәм 21 декабрь көннәрендә театрыбызның зур залында сезне көтеп калам. Рәхим итегез. Юл читендәге бер кунакханәгә тордым.